Татарстан, Башкортстан, Чечня, Дагыстан республикаларында ислам банкингына кагылышлы тәҗрибә дәвам итә. Классик ипотека ислам ипотекасынан ничек айрыла, шәригать кануннарына нигезләнгән банк эшчәнлеге нәрсә хисабына яши. Бу һәм башка сорауларга бүген кунакларыбыз белән бергә җавап эзләрбез. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз. Biz sizin күрүебезгә бик шат. Тимәләргә дә баса аласыз. Үз фикерегезне белдерер өчен кызыл ул килешмәү, зәңгәр килешү билгесе. 1 сентябрьдән Россиянең 4 төбәгендә эксперимент башланып китте һәм ул ислам банкингы эшчәнлеге белән бәйле. 3 ай вакыт узды һәм без бу темага кабат әйләнеп кайтырга булдык. Иң беренче чиратта ислам банкингы белән партнерлык финансларының төшенчәсен айырыйк, нәрсә белән айырылалар алар һәм ни өчен без бүген ислам банкингы түгел, партнерлык финанслары төшенчәсен кулланырга тиеш. Ислам әфәнде, бу сорау сезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хәерле кичләр. Хөрмәтле хезмәттәшләр, әлеге программада катнашучылар, кадерле тамашачылар. Партнерлык финанс системасы турында сүзне алып баргач, без аның айырмалары нинди аны үзенчәлекләре бар дигән сүзгә җавап табыр өчен беренче чиратта бу өлкәгә юнәлтелгән законга мөрәҗәгать итәргә кирәк. 417 номерлы федераль закон кабул ителү белән 1 сентябрьдә 4 төбәктә эксперимент башланып җибәрелде. Бу законга без мөрәҗәгать итсәк, 2 статьясында аның финанс системасының төп принциплары билгеләнгән. Бу нинди принциплар? Кыскача гына. Беренче чиратта бу өлкәдә эшләүче финанс организацияларына процент куллану тыелган. Икенчесе, бу өлкәдә эшләүче организациялар ул тәмәке, аракы продукциясе, терроризмга юнәлтелгән, игорный бизнес белән бәйләнгән продукцияларны, финанс операцияларына куллану тыелган. Һәм өченче мөһим принципы ул экспериментта катнашучы барлык банкларга сәүдәгәрлек, ягъни алып сату операциялары рөхсәт ителгән. Классик системасы алсак, банкларда мондый рөхсәт юк. Бу мөһим принциплар. Ләкин бу принципларны әйтеп үткәч, без әлеге партнерлык финанс инструментларын ислам, ягъни шәригать нигезләнгән финанс системасы белән бәйли һәм бу турыда сөйләшергә кирәк. Әлеге финанс инструментлары барлык халык өчен, мусульманмы, христианмы, иудеймы, атеистмы, барлык халык өчен дә юнәлтелгән һәм бөтен кеше дә бу инструментлар белән куллана ала. Бартык монда башкаручы гына менә шу шәригатьтән чыгып башкарырга тиеш дип әйтик инде әлеге операцияларны. Тагы бер кат җөпләп алык әле. Нинди операциялар соң бу? Нинди операциялар турында сүз бара? Нинди финанс операциялар төгәлрәк итеп әйтсәк? Бүгенге көндә бу әле тәҗрибә җыю өчен эшләнгән закон. Шуңа анда бөтен операциялар ислам дәүләтләрендә булган бөтен операциялары юк, ләкин бүгенге көндә менә безнең Татарстанда булган операцияларга караганда аларны 2 бүлеккә бүлсәк була. Берсе ул бурычка таянган акча бирү инде, финансирование дип әйтик. Бурычка таянган дигәне ул менә әйберне алып сату ниндидер вакытка рассрочка белән. Ул монда бурыч барлыкка килә, шуңа бурычка таянган дип әйтәбез. Ул урысча әйткәндә долговое финансирование дип әйтәлә инде финансада. Икенче төрле, ул лизинг дигән нәрсә. Ул лизинг түре иҗара дип атала. Инде бездә бу берәр нәрсәне сатып алып, арендага бирү һәм дә бер 3-4 ел узгач, инде мөддәте узгач, шул әйберне арендага алган кеше үзенә сатып ала. Бу икенче төре. Инде караганда тагын бер төрле финансирование бар. Ул ышанычка таялган дип әйтәләр. Ул партнерский финанс дигәндә, шул партнерлыкның асылы, ул шәрикәт дип атала инде. Ул ышанып кешенең я оешманың тәҗрибәсенә ышанып акча кертү. Бездә ул рус телендә бар, ул банкаларда бар, ул доверительное управление дигән нәрсә. Менә шуңа туры килә. Доверительное управление да ышанычка таялган бит инде. Менә монда кеше бу оешманың, бу эшләгән банкның тәҗрибәсенә ышанып, аларга акчаны тапшыра, алар бу акчаны үзләренең
halal bulgan, indi ruhsat bulgan operatsiyalarında, savdo bo'lsin, ol başka operatsiyalarında kullanıu için biriletirgen akşa. Investitsiya degan so'zga teng gelmi bu? Ayy, bana investitsiya deb aytib bo'laylik, investitsiyadan torroq birazgina bu. Bir gina türlü instrument bilan akşa topshiruv. Ana tigi g'arabchasi mudaraba deb atala. Ya'ni tigi ishonib akşani beradi bu uyushmaga yoki kishiga, ul kishi o'zining ishida olib borib, bo'lgan kirimdan tigi pribil bilan bo'lishar. Bu ikinci türlüsü. Biz indi konkret misallardan bunu anlatırga tırışırız. Şu ipoteka kreditda eng birinchi şiratda Hazret sizga müracaat ettiğimde İslam Efendi aytib ketdi, ul bütün millet kişisine de bizning to'g'ri kelaturgan ishonchlik, partnyorlik finanslari, lakin mana bir ko'p musulmonlarni burchitirgan aybir şeriat kanunlarına negizlangan, u qarshi kelmaymi bu kanunlarga? İki speaker, İslam Efendi, Bulat Efendi, onlar aytib uzdılar. Indi bu partnerlik finanslığı degan vaqtda, yaisa İslam finansları degan vaqtda biz onlar arasında sinonim olarak onlarga qaraymiz. Ne için? Çünkü agar da İslam banklari taqdim eta turgan produktlarga ham xizmatlarga e'tibor etsak, ular bigrakda ishmakarlik ishchanligin finanslagan vaqtda ular bir terminda birlasha, mana bu partnerlik finanslari. Narsa degan so'z, g'adiy so'zlar bilan aytgan vaqtda, g'adiy so'zlar bilan aytgan vaqtda ul masalan biror kompaniya ishmakarlik yo'nalishin olib borarga tili ekan, ham o'zini finanslarini, oqshani jalb etarga tili ekan, Islom bankina murojaat etgan vaqtda ul bank aning partnyori bo'larak partnyor rolini o'ynaydi. Narsa degan so'z? Ya'ni tobish bo'lgan vaqtda ul proyekt, yaisa ishmakarlik, yaisa biznes tobish keltirgan vaqtda sening tobishingni ul o'rtaqlasha, lekin shuluq vaqtda risklarni da o'rtaqlasha. Ya'ni masalan tobish bo'lmay ekan ishmakarlik natijasida, proyekt natijasida o'ng'ay natijaga erishmaylar ekan, ul yo'g'altuni da ul finans uyushma shulay o'rtaqlasha. Mana shuni da aytmoqchi edim. Ana uchun biz bularga endi aytganimcha sinonim bo'larak qaraymiz. Ham bunda endi albatta partnerlik finanslari degan vaqtda umumiy ko'z bilan qaragan vaqtda biz ko'z olmaymiz islom finanslarining prinsiplarini qaraymiz endi. Mana islom bankingi degan so'z chiqdi, bank vakilidan so'raygan. Bu ishroqda bank qanday foydasi? Bu ishroqda bank ko'proq o'ttira tugilmi kebek? İslam bankı deganda ko'p kishini o'ylaydi, bir bank ichida bir boy kishi o'tira, bir qopcha ақша bilan kelgan har bir kishiga ko'p olasan, qachon qaytara olasan, shu vaqtda qaytarsin deb ақша yashab turadi deydilar. Yo'q, islom bankida ul o'zina tobish ola, tobish ishlaydi. No, ul tobishni dinga, shariatga to'g'ri keltirib ishlaydi. Namunda endi ayirma barqa kela. Traditsion bank bilan islom bankidan. Ipoteka misolida qaraylik, mana bar klassik bizning ipoteka bar, mana halal ipoteka deb aytib durustmi ekan endi? Mana bar halal ipoteka. Bizim bar ipoteka islom qonununa to'g'ri keltirilgan ipoteka. Nasasi bilan ayriladi. Traditsion ipotekadan ayrilib tura, shunisi bilan ismdan belgili bo'lgancha endi ul shariat qonununa to'g'ri kela. Birinchidan riba yo'q. Riba barliqqa kelmaydi. Ikkinchidan anlaşılış için çalıştırıp gitmesi kele tradisyon ipotekana hem İslam ipotekasını. Tradisyon ipotekada bank akşa verir kişiye, şu kişi o akşanı alıp satıp alan kvartira hem o akşanı bank geri kaytara. Orttırıp procent geri kaytara elbette. Birinçten iyi nesine bulsa da kvartira bilen başka nesine bulsa da kişi o akşanı ol ejetin kaytarga tiş bank. İslam ipotekasında, İslam finanslarında gümümen akşanı satırga yaramıyor, hem satıp alırga yaramıyor. Процент riba barlıqa kele. Şuna göre bu şartta İslam ipotekasında bank fatirini o'zi sotib ola, o'zini оформить, o'zining kvartirasi bo'la, o'zining fatiri bo'la, o'zining fatirin istama to'lov bilan, natsinka bilan sota kishiga. Mana bu riba bo'lib chiqatilmasa, mana Bulat Efendi. Bunda istab aytasim kela, ko'p kishilar so'raylar, ni ayirma deylar, natija bir bit. Bunda men sizga bir hadisni so'rab beraman, qisqachagina. Bir vaqtda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam bir sahaba Peygamberimizga keladi, hurmat ketira. O sahabani Peygamberimiz jibara Xaybar ism jirga, Xaybar degan jirga, o Madinaning qirg'inda
Һәм дә бу сахаба бик яхшы, сыйфатлы хөрмә белән килә пәйгамбәребезгә. Пәйгамбәребез бу хөрмәне күргәч, гаҗәпләнеп әйтә. Бу Абу Хурайра дигән сахаба була, бөтен хөрмә Хайбардагы булган Хайбар, бөтенесе шундый сыйфатлымы дип сорый. Теге кеше әйтә, юк ди, я Расулуллах. Мин ди бер күләмне, анда саг дип атала инде. Шундый бер күләм, литрга туры килә, литрдан бераз аерылып тора инде. Мин шул бер күләмне начаррак хөрмәне, яхшы ике күләмне начаррак хөрмәне, яхшы бер күләмгә алыштырдым ди. Ягъни мин 2 литр начар хөрмәне бирдем, һәм дә 1 литр яхшы хөрмәне алдым. Бүгенге көнгә кайтканда, менә мин 2 сум бирдем дә, 1 сум бирдем дә, яки теге кеше бит 1 сум бирде. Бер күләм булса. Мин аңа 2 сум кайтардым шикелле булып чыга инде. Булай тәҗрибәне генә хәзер мин сезгә мисалны гына китерәм, аңлаштырам. Менә пәйгамбәребез әйтте, алай эшләмә ди, бу риба ди. Чөнки син бер үк нәрсәне bir күләмне 2 күләмгә алыштырдың. Шулай ук акча биргәндә дә мин сезгә мисал өчен акчаны биреп, миңа күбрәк кайтар дигәндә, шул ук нәтиҗәгә киләбез. Инде пәйгамбәребез калдырмады, әйтте, алай эшләмә ди, ләкин ди, әгәр дә ничек эшләргә кирәклеген без рекламадан соң белербез. Рекламадан соң белербез. Рекламага кадәр без ислам банкингының иң кызыклы соравына җавап бирә башладык. Менә булай эшләмә дип әйтелде хәдистә, әйме? Ничек эшләргә кирәк, Булат әфәнде? Өйрәтте. Син булай эшләмә диде, ләкин син яхшы хөрмәтлисен икән. Менә бу 2 күләмне яки күпме күләмең бар икән, барып базарда сат ди. Һәм дә саткач, син бит акчаны аласың. Шул акча белән бар да теләгән кешеңдән яхшы хөрмәне ал ди. Димәк, сатып табыш эшләргә ярый. Шул табыш белән арттыра аласың син үзеңне. Нәтиҗәсен карасак, шул ук акчага сатканда, акча белән шул ук 2 күләм килеп чыга торгандыр. Ләкин бу менә бу карагыз. Беренче юл пәйгамбәребез ул юлны тыйды, ул тыйылган юл. Икенчесе пәйгамбәребез өйрәтте ничек эшләргә. Чөнки син менә булай караганда, инде бу хәзер бу хадискә кирсәк, бу узакка сузыла, ләкин хадистә акча теге бу хөрмәнең бәясен, теге булган бәясен күрсәтә. Шуңа без акчага сатабыз, аннан икенче акчага сатып алабыз. Нәтиҗә шул ук була, миндә яхшы хөрмә булачак. Начар хөрмәне саткан булам, ләкин тыйылган юл белән түгел. Менә ипотекага караганда шулай ук. Әгәр дә кеше фатир сатып аласы килә икән, ул килә дә банкка акча сорый. Банк аңа акча бирә, әйтә, өстәп кайтарасың ди. Бу тыйылган. Ләкин әгәр дә банк үзе сатып алып сатса, шул ук теге өстәп, ул вакытта бу тыйылмый. Дигәнендә без бит монда әйттек, башка милләтләрдә килергә мөмкин. Кеше һәр вакыт үз файдасын күрергә тырыша. Менә ул вакытта ислам банкингы башкалар өчен, башка милләтләр өчен, шул ук мөселманнар өчен нинди файдалы ягы барсың ислам банкингының? Ислам банкының шундый тагын файдалары бар хал кеше өчен, кулланучы өчен. Чөнки ислам банкында бөтен кешенең расходлары алдан языла. Кеше договорга кул куйганчы, үзенең киләчәктә бөтен расходларын белә. Әгәр дә без алсак обычный традиционный кредитованиены, ипотечный башка төр кредитованиены, анда исәпләнә процент. Кеше түләми икән процент, пенни дә исәпләнеп барачак. Шулай бит? Әгәр дә вакытында түләмәсә, ул арттырып түләячәк. Киләчәктә в конечном итоге сыңгы караганда түлә артык табыла может. Ә монда вакытта бөтен язылган. Шуңа күрә башка дин вәкилләре дә алдан күрәләр, күпме үзләренә расходлары булачак, ялга уңайлы үзләренә. Түләмәсә ничек санкциялар бар? Юк, мин шунда кызыл тимәне басасым килә, чөнки менә карагыз, сез монда процентлар белән аңлашылды. Мәсәлән, мин фатирны алам, анда процентлары язылган, мин акчам булды икән, име киләм түлим, процентлары кими, анда мин фатирны ярыйсы гына бәягә сатып алам. Ә бу очракта ничек? Менә наценканың бәясе, ул мәсәлән 10 миллионга алганмын икән, 12 миллион итеп кайтарга тиешме? Бигә сорап бирдегез. Без инде алдан киткәнчә без сез мәсьәләштек ул бәягә. Менә 10 миллионга алабыз, 10 миллионга кул куйдык сез белән. Шулай булгаштан сез 10 миллионлык бәяне безгә кайтарып түләргә тиеш. Ничек соңрак монда айырма? Монда икенче ягы да бар бит. Әгәр кеше просрочка чыга икән, монда вакытта пен исәпләнми, сумма договорда язылган сумма тоже артмый бит. Шу түләмәскә может, ә сумма договорда артмый, пен исәпләнми. Әгәр чагыштырсак обычный кредитование, анда сезнең пен исәпләнеп бара көн сайын. Шуңа күрә монда ике яклы медаль. Но тагын бер ягы бар. Без үзебез яктан сатучы, үз теләгебез белән кешегә
бүләк нәрсә алабыз. Менә Булат хәзер әйтеп китер, хиба Мин подарок бүләк дип әйтә ала инде. Без үз теләгебез белән, әгәр кеше алдан түләп бетерә икән, без аңа әйтәбез. Без сезнең белән Практикада бармы бу? Практикада бар. Бигә эшләдек. Әйдәгез без сезгә шундый скидка ясыйбыз дип. Өстәмә инде менә әйтәләр бит аны, иминиятләштерү кирәк дип, шул ук мәсәлән классик ипотеканы аласың. Сездә бармы ул иминиятләштерү? Безнең Россиядә бүгенге көнгә иминиятләштерү, страхование дигәнебез аны ул дин тарафыннан туры килми, шуңа күрә страхование бездә юк. Страхование да юк, пенсия исәпләнми, шуңа күрә ахырда исәпләп карасаң, кайсы ипотека файдаланышыга кешегә аласы Банк рискларны монда күбрәк ала булып чыга, әйме? Беренчедән күбрәк ала шушы схема белән аша биргән вакытта инде. Икенчедән, ул күп риск ала, когда үзенең квартираны сата. Менә обычный ипотека вакытында мен биттем инде. Кеше сатып ала кешедән. Мен сез сатасыз, мен сездән сатып алам. Сез мине алдырсагыз, мин бер банкка акча кайтарып түләргә тиеш, шулай бит? Безнең чакта банк сата безгә квартираны. Шуңа күрә квартира белән булса, юридик яктан банк җавап бирә аны өчен. Шуңа күрә мин тыныч Курыкмыйча банкта сатып алган квартираны. И бөтен юридик последствияларга банк җавап бирә үзе. Менә ул уңай ягы да бар, ислам ипотекасы. Лизинг турында да сөйләшеп алдык, чөнки ипотека темасы күп кешегә кызык, ләкин менә лизинг өлкәсе вәкиле бар бездә. Бу очракта лизингта шук менә алда әйткән механизмларга нигезләнә. Механизмларында шаган бар берничә аерма. Беренчедән договор. Иң беренче ислам лизингта машинаны без сатып алабыз, лизинговый компания сатып алабыз, аннары ул машинаны бирәбез арендага. Ул аренданы любой вакытта гамәлдән чыгарыла. Без алсак традиционный лизинг, анда өч яклы договор төзелә, анда бар сатучы, лизинг алучы, лизинг бирүче. Һәм шул вакытта договор арендасы төзелә. Анда уже клиент алса ул лизингны, ул обязательно сатып алырга тиеш ул машинаны. Безнең чакта ул договор аренды любой вакытта, то есть туктатыла. Менә иң беренче аермасы шунда. Икенче аермасы безнең договорларда юк штрафлар, безнең договорларда юк пенилар, безнең договорларда юк процентлар. Безнең основасы тора именно арендада, безнең арендный платежлар. Менә бу икенче аерма. Өченче аерма предмет лизинг юридически без ответственность алабыз аның өчен. Бирок менә как раз таки Марат әйткәнчә, бүтән рисклар бездә. Менә бу өч аерма иң основной өч аермасы. Булат әфәнде. Менә ике сөйләнгән сүзгә кушасым килә. Кай бер вакытта кеше дөрес аңлавын телим дә мин. Менә хәзер берсе квартира сатып алса, яки берәр нәрсәне лизингга алса, һәм дә буны тыңлагач теге срокта узанайса, яки теге вакытында түләмәсәм дә пени штраф дигән нәрсә булмый, бу мин түләмәсәм дә була дип аңларга тиеш түгел. Монда иң беренчедә башта килешү дигән нәрсә бар. Әгәр дә берәр кеше яки ике як берәр нинди килешүгә килделәр икән, ул килешүне үтәргә кирәк. Вакытында үтәргә кирәк. Инде нинди төрле хәлләр була. Төрле хәлләрдә килеп банкка мөрәҗәгать итә. Әйтә, минем хәзер менә шундый хәлем, миңа яки теге отсрочка бирегез бераз. Я шундый хәл булды. Я лизинг компания килә дә әйтә, менә минем шундыйрак хәлем булды. Ремонт эшләргә кирәк. Я тагын бер нәрсә эшләргә кирәк. Банк теге юк, син миңа түләргә тиеш дип әйтүгә аның теге аңа яхшы түгел аннан. Чөнки ул кешегә авырлык китерсә, түләмәүлеккә китерә. Ләкин кайберләре түләми торган булып кала. Менә әйтә, мин түлә алмыйм, мин туктатасым килә, мин бу ипотекага кирдем, ләкин менә хәзер минем хәлем начарланды, мин бу килешүдән чыгасым килә дип әйтсә, нәрсә була ул хәлдә? Фатирсыз каламы? Ул хәлдә фатирсыз кала ул, ләкин үзе түләгән акчаны, ул үзе түләгән акчаны түгел. Фатир аныкы. Фатир аныкы. Ләкин банкның залогында ул фатир. Банк бу фатирны сата. Бәясе өстәлгән булса, хәзерге көндә инде безнең инфляция дигән нәрсә, бәяләр әле төшкәне юк. Менә фатирга ничәнче елдан инде минем тәҗрибәм, менә 93 елдан караганда, аның бәясе төшкәне юк. Шул базар бәясеннән вакытындагы базар бәясен сата алганы. Базар бәясеннән сатыла улай бер, һәм дә банкка калган бурычны гына банк каплый да,
üstelip kalgan bulsa da üstelgen akşa buna satıp algan kişiye kayta. Çünkü o ayverini satıp aldı. Şoluk leasing bilen de bizning tecrübe buldu. Min işlegen uyuşmalarda kişi vaqtincha to'lamadi. Bir necha mashina olgan edi, zo'r mashinalar, benzo перевозка bilan shug'ullangan kishi. Biz sanadik. Biz hazır aytdik endi. Buna hazır sizga sen to'lay olmading. Nasa ishlaymiz? Biz bu mashinalarni senga bera olmaymiz. Ul arendada birinchidan, ikkinchidan sotib olirga hazır seni vaqting yo'q. Nasa ishlarga. Aytib men bit arendani to'ladim, sotib olam deb shunday niyatda arendaning da bayasi ortqandir bit ul bunday arendaga ayda chaqishtirib qora biz deb aytdik-da biz bozor bayasini bilan chaqishtirdik. Biz bergan leasing bozorning arendasına qaraganda azroq edi. Shunga ul agarda ul shit birer yerdan kun sayin tugul oy sayin olatirgan arendada olatirgan bo'lsa, u vaqtda ko'proq to'lagan bo'lar edi. Bu holda da ul hali nashar bo'lgan bo'lsa da, aning baribir hali traditsion agarda bankka borgan bo'lsa, aning ayirmasi bek zo'r bo'lar edi. Shuning uchun bizda illyuziya degan narsa bo'larga tegish tugul. Mana Islom bankina keldimda, butun narsa ishing yaxshi borsa, seni butun yerda yaxshi bora, lekin Islom banki bilan sen Alloh taolo bilan sug'ishda bo'lmaysan. Ayga unutmasqa kerak endi har xilda bu shlaysir ul qopqandagina İslam Efendi, mana bu tecrübe ne derecede ihtiyaç var mı namangayma? Hem bizning belki nedir örnek tecrübeler de, örnek misallar da vardır bu gündə. Tecrübege kelgende, men sizga qisqacha g'ana statistikani aytib o'tashim keladi. Bugungi kunda 2000 dan yaqin предприятие bu partnerlik islom finanslari bo'yicha finans olgan. 1000 dan ortiq oila partner finans yordamida fatirlar olgan. 7 dan ortiq bank kartasi chiqarilgan. Yo'q, bu bugungi bu bit partner finans instrumentlari Tatariston Respublikasida endi yıl davamında iş alıp barıla. Keşeksiz bizden tecrübemiz bu yıl davamında o'tkazilgan işenlikler yıl davamında alıp barıla, hem tecrübemiz zor. Bu statistika bizden hoplangan. Tendensiya yaxshiga tava baram. Bugungi kunda mana bu endi shundan da bizning respublikada şartlar yeterlikmi, yoki narsadir o'zgartirishga kerakmi hali? Tendensiyaga kelganda mana statistikani aytib o'tdik biz. Birinchi shiratda statistika o'sa. Bizning xizmatdoshlar da aytib o'tgan ma'lumotlar, ularda bugungi kunda klient bazalarini biz ko'ramiz, ularning soni orta. Ikkinchidan aytib o'tgan kerak, partners finans instrumentlari dag'in bugungi kunda kundan kun yangi instrumentlar chiqib turadi. Yangi finans organizatsiyalari, yangi finans banklari bu eksperimentga kiradi. Bugungi kundagina biz 7-8 bank bilan ko'rishuv olib boramiz. Ularning bu eksperimentga kiruv tilaklari zo'r. İslam Efendi, biz endi barısında tafsilab anlatırga tırıştık, ama tomoshachilarda nida bo'lsa so'rovlar qolgan bo'lsa, ular nechik qo'ya murojaat eta oladi? Bizning iqtisod ministrligida o'zimizning telefon nomerimiz da bor. Bu горячая liniya. Xalq 524-91-11 nomerini aşalda turgan mumkinlik bor. Biz har vaqt barliq bo'lgan so'rovlarga da javob berishga hozir. Endi so'nggi so'rov hazrat sizga berilar. Shundan da Islom bankingga murojaat etganda narsani unutmasqa kerak, narsamda bu ishda to'yani unutasi bo'lib turgan tegish. Eng birinchi sharatda menda bilirga kerak, qay bir produktlar, ular g'adi produktlardan balki qiybatroq bo'lib ko'rinirga mumkin, lekin bunda barakat bor. Alloh taoladan barakat bor. Ne uchun? Chunki sen halal produktlarni qo'llangan vaqtda, ul rizq bo'lsin, ul finans produktlar bo'lsin, boshqa instrumentlar bo'lsin, masalan finans instrumentlar bo'lsin, ular butunisi da halal bo'lgan vaqtda bizning turmushimizga da barakat kiradi. Rahmat, borig'izga da topshiruvimizni biz tamomlarmiz. Barakatli, xayrli günler, turmuşlar tilab qolamiz sizga. İslam ol dingineti, ul yaşav rəvişi, hem gündelikdə biz finans operatsiyalar bilan işləşəmiz ekan, onu da dinimiz qoşqancha boshqara alsaq, bir xayrlı bulaşaq. Oңышлы, motor atmalar sizga. Rahmat.